Песәйне күрдем. Видео төшереп барган им. Сөт биримсәм, ул кача, куркып беткән. Әйе, кешегә ышансаң да алар теге балалардыр, ачу килеп, әллә аларны рәнҗетәләр. Ә, киләм менә, сөт алдым анда хатта. 2 литр авылдан килгән каймак алдым бер 200-300 грамм. Бал алдым. Кара бодай балы, юкә балы юк ди быел. Юкәләргә салкын тиде дә, шуңа күрә чәчәк атмады ди. Шул инде әбиләргә шаяртып әйтәм, әйтәм, сез кызлар булса, мин сезне анда җиләкләр алдым хатта күп итеп. Да, урмандагы җиләк шуны. Әбиләргә әйтәм, сез кызлар булса, мин сезне әйтәм, каймак белән, бал белән чәй эчәргә чакырыйм. Сез әбиләр булгач, чакырмыйм инде дип шулай дидем. Алар көлеп утыра. Алар инде алып чыкканнар. Бәрәңге, алты бәрәңгеме 100 сум дип тора. Вак кына шундый яңа гына чыккан бәрәңге. Әле помидор менә нихәтле булыр икән. Былтыр, мәсәлән, 4 помидор имеш шунда, берсе сары әле пешмәгән. Андый сорт түгел, ә үзе сары пешеп җитмәгән, шуны 250 сум дип утырганнар инде. 4 помидор шунда яңа чыккан, шуңа күрә. Кайсы вакытта алар сәүдәгәрләр ашырып җибәрәләр инде. Менә кибеттән алганчы әле чиратта торган бер урыс та әйткән, мин ди кибеттән алмыйм, алар ди кеше ала ди. Аны әзрәк кайнатсаң ди, ул эреп китә ди, сөтләре ди, хатта ди, менә мин авылныкын алам ди. Монда гел теге саф, чиста савытларга бирә, пластиковый шул өр-яңага салып бирә инде ул, шуңа күрә әчеми. Кемдер әллә акчалары юк, әллә шулай үзләре мескенләнеп йөри, әллә шулай саранрак, аларны хатта шул шишалары пластиковый янчелеп беткән, хатта ул 10 сум торамы, 8 сум торамы, шуны хатта шуннан экономия ясап, мин аны шул ук куллангач атып ташлыйм, чөнки алар аны бер тапкыр кулланырга ярый тик. Соңгыдан ярамый. Тик инде менә хатта беләсезме, су, су пластик, пластик шишалар бар, аласың, аны су алып кайтасың да пияла банкаларга салып куясың. Чөнки анда да су тотырга булмый. Ә, мәсәлән, йогуртмы нәрсәме, катыкмы ул нәрсәме, ни пластик, пластик шунда булса да, әйе, ярамый. Бигрәк тә менә целлофанмы нәрсә шундый полиэтиленмы, шунда да ярамый. Миңа чөнки шәһәр ярты миллион халык шәһәребезнең, мин анда газетта эшләгән чакта интервьюлар аладыр идем, әңгәмәләр оештырадыр идем. Шунда ул миңа сөйләгән иде бер чакта. Ул ди, эретә ди. Катык булса эчендә, я кымызмы, я нәрсәме, шуңа күрә кымызны да пиялада саталар. Мин аптырап калдым менә. Казахстанда кымыз 300-200 чакрымнан алып килгән. Алар Урал дигән шәһәрендә, Җаек, Җаек шәһәрендә. Шунда пластик шишада хатта. Бераз әзрәк эчтем дә, башка эчмәдем, чөнки мин шикләнәм. Ә инде Екатеринбург шәһәрендә мин вакытында ничәнче елны, 15 елнымы, нигә Кыргызстанга барган идем, халыкара конференция Уркун, Уркунга багышлаган. Шунда кымыз юлда булмады, эчеп булмады, бүтән конференция катнашкан иртәрәк баргач, аларны сыйлаганнар инде. Мин шул кыргызның кымызын кызганычка каршы эчеп тә карамадым. Әйе, инде мин Екатеринбург шәһәрендә булганда кыргызларны күрдем дә инде мин әйтәм, кымызлары сезгә киләме? Килә ди. Мин инде телефон аша шалтыратсам, нәрсә белән алып килдегез кымызны? Пластик шишалар ди. Мин әйтәм, атаң башы, ул бит инде кымыз бөтен пластикны ашый. Әле тик авыз итим дип эчеп тә караган идем, ошады инде, өченче елмы. Әйе, халыкара, бөтен дөнья халыкара теге татар конгрессының съезды булды, шунда хатта 8-нче, шунда бер 500 ат тоткан кеше алып килде, аны шул пластикта инде. Мин әйтәм, яри, авыз итеп эчеп карыйм әле. Бик ошады шунда. Пиалада мин әйтәм, нигә тотмыйсың? Юк, яратмыйм ди. Ул пиала инде аңлап була, и ватыла. Хәтта менә кемдер сөткә барган, им чиратта торам, ул 2 литрлы банк алып килгән. Мин әйтәм, мин аны чыгарып ташладым. А, син ди ахмак ди. Мин әйтәм, уйлап торам, ахмакмы, юкмы? Бер җирдә бәрелсә, бөтен сөтең нине рюкзак шул теге сумкаңны бәрен пычратып бетерә инде сөт анда менә хәзер. Ә пластик менә бер мизгел өйгә алып кайтырга була инде аны ул бер нәрсә булмый анарга. Менә җәмәгать ул аның хакында кеше уйламый. Бер вакытта әле ничәнче еллар, 80нче елларның ахырында, мәсәлән, аракы сатыладыр, хатта стакан белән, стакан белән пластик, мәсәлән, 150 ме, әллә 200 граммы шундый. Аны соңыннан тыйдылар, күрдегез, аракы халык җитәкчеләр белеп тора, аракы зыян китерә. Ә шунда, минемчә, пластикта пластиктан иткәне күрдегез менә ни? Нәрсә, лихач дип әйтәләр, ат шикелле. Ни, шуны, мәсәлән, аракы пластикта булса, ул бәлки зыяны тагы күбрәк тору аракы, спирт, мәсәлән, аны уеп аладыр, эретәдер, менә теге әчке, әчке, әчкелтем, әче, мәсәлән, әчеткән сөт шул кефирмы, йогуртмы, мәсәлән, кымызмы, алар һәммәсе пластикны эретеп, шул пластикны эретеп яталар. Миңа вакытында сөйләдем бит, Санэпиднадзор җитәкчесе, баш мөхәррир сөйләгән, ул ди хатта ди, менә ди, пластик шул савытны да ашый ди ул ди. Әчеткән сөт ризыклары ди. Эретә ул, шул кеше ашый да, кешенең эченә китә, ашказанына ди, эчәк карынына шул китә ди. Менә шул. Ә бездә инде ярар әле диләр дә торалар. Ә шуны бит яңадан әйтәсе килә. Аракыны вакытында тыйдылар. Ник менә СССР чорында Сахалинга анда, мәсәлән, пиала, пиала шишалар алар вакытта кире кабул итмәделәр анда, шул шунда юк итәләр яларны, шишаларны. Хатта шул ни утраудан китермиләр ие шишаларны. Шунда ватыпмы, ничекме, ничек утилизация ясыйлар ул шишаларга. Ә бердә эшләмәделәр бит пластиктан шишалар, аракы шунда ясарга, апарырга, сатырга юк, чөнки хөкүмәт җитәкчеләре белеп торды. Ул, мәсәлән, пластик шишада эреп, аракы эретә дә, кешегә тагы өстәмәлә зыян килә дип, шуңа күрә. Шуңа күрә туктаттылар аракыны да стакан пластикта сатып. Шуңа күрә инде бераз хәзер инде йогурт дип аны ни, мәсәлән, кечкенә полиэтилен пакетта сатмыйлар, ә инде пластиктан ясалган шишаларда саталар. Шуңа күрә менә инде кеше дә аңларга тиеш. Хатта ул зыяны киләме, юкмы дип алар менә шул ханымны әйткән им, гел инде янчелеп беткән шишасы пластик, ул шуны күтәреп килгән, үзенә калса экономия ясый менә ул. Экономия ясый, ә ул инде нихәтле сөт анда тора-тора да шул барыбер зыяны килә инде. Менә су алып кайткан нәрсә дә мин алган, 5 литр кибеттә аласың суны, ә төбендә шишаның нәрсә шул савытта, саба, сабада, савыт сабада төбендә язылган инде. Анда, мәсәлән, Е дип хәреф булса, ул бер тапкыр куллана торган тик савыт дип санала, бер тапкыр. Шуңа күрә кибеттән аласызмы, нәрсәме, ул икенче тапкыр, белмим, кулланырга, өченче тапкыр, ничә тапкыр еш-еш кулланырга ярамый дип, шулай дип аны аңлаттырдылар миңа. Ну, шуның белән тамамлыйсым килә. Менә сезгә ханымнарга гадәттәгечә чәчәкләр күрсәтәм дә. Менә ханымнарга бездән чәчәкләр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз. Менә болар су эчәргә килгәннәр.